Татар халык ашлары турында 5 ялгыш фикер. Татарстанга килүче сәяхәтчеләрнең күбесе татар халык ашларының барысы да бәрәңге, камыр һәм иттән генә тора дип уйлый. Бу фикер хәзер күпмедер дөреслеккә туры килсә дә, элек алай булмаган. Мисал өчен зур бәлеш эшлегенә берничә гасыр элек ярма салынган. Бәрәңгене исә татарларда 19 гасыр ахырында гына киң куллана башлаганнар. Татарларның иң яраткан эчемлеге нинди дип сорасам, күбегез шәй дип әйтер. Татар халкы аны монголларча 13 гасырдан ук куллана дигән фикерләр дә бар. Чынлыкта татарларда шәй эчү традициясе бары тик 17 гасырда Россия империясе Кытай белән сәүдә итә башлагач барлыкка килә. Баштарак шәйне бары тик бай кешеләр генә ала алган. 2 гасырлап вакыт узганнан соң шәһәрдә шәй сату урыннары арткач кына гади халык та кара шәй эчә башлаган. Сез казылык яратасызмы? Ат итеннән ясалган колбаса диюгә авыздан сулар килә башлый. Баксаң, без аны бердә дөрес атамыйбыз икән. Казылык дип элек колбаса эшлеген атаганнар. Ә менә әзер продуктны казы дип кенә йөрткәннәр. Менә сиңа мә дигән. Сер итеп кенә әйтәм хәзер. Рус халкының традицион камыр ризыгыннан саналучы калач дигән ипене чынлыкта күп гасырлар элек татарлар пешерә торган булган. Рецептын белеп алган Муром икмәк пешерүчеләре арыш оеткасын кушып пешерә башлагач кына татарлар пешергән ризык калачка әйләнә дә куя. 19 гасырга караган кулинар китапларда ук пилмән татар халык ашы дип аталган. Тик әлеге ризыкны рус кулинарлары уйлап тапкан икән. Ярый, монысы белән тарткалашып тормыйбыз. Татарлар гадел дә юмарт та бит. Дөрес элегрәк татар халкы пилмәнгә тагын да тәмлерәк булсын өчен киндер орлыклары истәгән. Ә без өстәп тормыйбыз хәзер. Ә сез? Мәгърифәтче Каюм Насыйри әйткәнчә, дөрес туклануда гына файда бар. Онытмагыз, сәламәт булыгыз.